Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Югары нәтиҗәләргә кызыксыну кимү белән борчылабыз. Ата-аналар тарафыннан балаларны яклау күзәтелә. Районыбызның белем бирү сыйфаты нәтиҗәләрдә дә чагылырга тиеш бит. Педагогик совет утырышы. Азнакайда бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек планнары тикшерелде. Конечно, такое времяпровождение очень важно, нужно и здорово, и красиво, да ведь? Конечно. Бергә бәхетле 3-0. Әлмәттә яшь парларга сертификатлар тапшырылды. 2 раза в неделю мы стабильно тренируемся, по возможности иногда даже 3. Хатын-кызлар волейболы. 14 команда катнашындагы Татнефть турниры узды. Азнакайда узган муниципаль педагогик совет утырышында бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек стратегиясы тикшерелде. Чара шәһәр мәгариф идарәсенең актлар залында үткәрелеп, онда район башлыгы Марсель Шайдуллин, Азнакай район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Дамир Гыйләҗев, мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева, гомуми белем бирү учреждениеләре җитәкчеләре һәм аларның уку-укыту эшләре буенча орынбасарлары катнашты. Шунысы мәгълүм, быелгы имтиханнар 9-нчы сыйныфларда 29 майда башлана. 11-нче сыйныфлар 1 июньнән башлап йомгаклау аттестациясен тапшырачак. Дәүләт йомгаклау аттестациясен оештыру һәм үткәрү мәсьәләләренә багышланган киңәйтелгән педагогик совет утырышы хакында Эльмира Шарифуллина сюжетында. Очрашуның төп темасы район мәктәпләре чыгарылыш сыйныф укучыларын бердәм дәүләт имтиханына сыйфатлы әзерләү. Төп доклад белән мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Лилия Әхмәдишина чыгыш ясап, фәннәр буенча имтиханнарны биреп карау нәтиҗәләренә җентекле анализ ясады. Чыгыштан күренгәнчә, быел район мәктәпләрен 215-11 сыйныф укучысы тәмамлый. Шуларның 44-те медальгә дәгъва итүчеләр. Утырышта катнашучылар укучыларның белемендә ачыкланган проблемалы урыннарны тикшерде. Шулай ук югары нәтиҗәләргә ирешү өчен белем бирү процессының камилләштерү юлларын билгеләде. Для чего необходим такой анализ? Мондый анализ ни өчен кирәк? Үз нәтиҗәләренә шикләнүче балалар белән эшләү өчен. Алда мәктәп каникуллары, 2 ай вакыт бар әле. Ныклап шөгыльләнү өчен үзара хезмәттәшлекнең төрле формалары оештырылган. Мәктәпләр базасында махсус төркемнәрдә укулар. Республиканың иң яхшы мәктәпләреннән укытучылар чакырабыз. Фәннәр буенча семинар оештыру планлаштырыла. Казан федераль университеты белән эш оештырылган. Работа с Казанским федеральным университетом. Лилия Әхмәдишина сүзләренә караганда, соңгы елларда чыгарылыш сыйныф укучылары арасында югары баллар алырга омтылучылар саны кимү күзәтелә. Мы также озабочены тем, что Югары нәтиҗәләргә кызыксыну кимү белән борчылабыз. Ата-аналар тарафыннан балаларны яклау күзәтелә. Районыбызның белем бирү сыйфаты нәтиҗәләрдә дә чагылырга тиеш бит. Укырга һәм үз билгеләребезне киләсе белем дәрәҗәсендә расларга кирәк. надо же еще там учиться и подтверждать. Утырыш барышында тәрбия, яшүсмерләр арасында хокук бозулар, профилактик эшләрне оештыру мәсьәләләренә багышланган чыгышлар да тыңланды. Спикерлар билгеләп үткәнчә, әти-әниләр белән нәтиҗәле хезмәттәшлек үсмер буынны тәрбияләү системасында иң мөһим бурычларның берсе булып кала. Эльмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмәнең 1-нче мәктәбе базасында ата-аналар белән бергә бердәм дәүләт имтиханы тапшырабыз бөтен Россия акциясе булып узды. Быел акция 10-нчы мәртәбә уздырыла. Чарада гадәттәгечә депутатлар, 11-нче сыйныф укучыларының ата-аналары, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Бердәм дәүләт имтихан уздыру процедурасы белән укучылар гына түгел, аларның ата-аналары да таныша. Быел моны 9-нчы һәм 11-нче сыйныф укучылары белән бергә эшлиләр. Үз балаларын урынына басу һәм бөтен имтихан процедурасын узу җитди эш дип сөйли өлкәннәр. Сдают не только ЕГЭ, но и ОГЭ. Быел бердәм дәүләт имтиханы гына түгел, ОГЭ да тапшыралар. Ата-аналар борчылмасын өчен без укучыларның үзләрен дә чакырдык. Быел алар математиканың база дәрәҗәсе биремен үтиләр. Балалар аны 3 сәгать яза, әмма бүген сынау, шуңа күрә бары 1 сәгать кенә язалар. 2 айдан соң балалары дәүләт йомгаклау аттестациясын тапшырачак ата-аналар башта инструктаж уза, аннары имтихан үткәрү пунктында теркәлә. Алар укучылар кебек үк шәхси әйберләрен һәм телефоннарын тапшыралар, металл рамка аша узалар, бланкларны тутыралар, имтихан эшенең кыскартылган вариантын язалар.
Я родитель выпускник. Мин 11 сыйныфны тәмамлаучы кызның әнисе. Бала белән бергә бердәм дәүләт имтиханын тапшырабыз. Минем өчен процедура яңа түгел, мин үзем педагог, ләкин декрет ялында. Монда кызым янында булыйм. Барысын да искә төшерергә кирәк дип килдем. Акцияга катнашучылар пунктка керү урынында контрольнең ничек башкарылуын, имтиханнар уздырганда нинди куркынычсызлык чаралары үтәлүен, аудиторияларда имтихан материалларының ничек бастырылуын карадылар. Баланың нәрсә хис иткәнен сынап карарга, аның урынында булырга телим. Без мәктәп тәмамлаганда ЕГЭ тапшырмадык 90нчы елларда. Мондый бердәм дәүләт имтиханы булмады бит, гадәти имтихан иде. Ата-аналарның барысы да сынауны уңышлы үтәделәр. Имтихан беткәч, күп кенә ата-аналарда мәктәптәге математика курсын кабатлау теләге туды. Чарада катнашу турындагы тәэсирләре белән әлеге әти-әниләр үзләренең балалары укый торган мәктәпләрдәге ата-аналар җыелышларында уртаклашачаклар. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, безнең бөек кеше ватаныбыз үткән хәзерге киләчәк исемле беренче бөтен Россия фәнни-гамәли конференция узды. Вакыйга Россия халыкларының бердәмлеге елына багышланды һәм төрле буын һәм һөнәри өлкә вәкилләре арасында конструктив диалог өчен платформа булды. Пленар утырышны без дә күреп кайттык. Любовь к огромной России всегда начинается с трепетного отношения к конкретному месту, к своей малой родине. Конференция темасын сайлау очраклы түгел. Бүгенге шартларда нәкъ менә хакимиятне, фәнне, мәдәниятне һәм җәмәгатьчелекне берләштерүче урыннардагы диалог тотрыклы үсеш нигезенә әвереләде оештыручылар. Формирование родины происходит каждый день. Ватаныбызны формалаштыру көн саен башкарыла торган эшләрдә чагыла. Яшьләр үз шәһәрләрендә калып, аны үстерү юлын сайлаганда, үз эшләрен ачканда, якыннарына ярдәм иткәндә, балаларын тарихны, хезмәтне хөрмәт итәргә өйрәткәндә. Ближнему, когда учат своих детей уважению к истории, труду. Конференциянең төп максаты тәҗрибә уртаклашу гына түгел, ә кече ватан төшенчәсе тирәсендә гомуми мәгънә булдыру, тарихи мирасны саклау һәм территорияләрне үстерү векторларын билгеләү мәсьәләләрендә уртак нокталар эзләү. Катнашучылар традицион рухи әхлакый кыйммәтләр, Россия цивилизациясе үзенчәлекләре, миграция тарихы булган балаларның социо-мәдәни адаптациясе турында фикер алыштылар. Милләтара диалогны ныгыту һәм гомуми Россия гражданлык үзенчәлеген формалаштыру мәсьәләләренә аерым игътибар бирелде. Кунакларның игътибарын Татарстан хәзинәсе китаплар сериясе күргәзмәсе һәм татар, рус, чуаш һәм мордваларның аутентик туй киемнәре экспозициясе җәлеп итте. Әлмәт хәрбиләренең хатыннары, әниләре һәм апалары берлеге гамәлдәге хәрбиләргә ярдәм йөзеннән берничә ел дәвамында башкарылган эш нәтиҗәләрен күрсәтте. Беренче бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе локаль тарихны өйрәнү белән кызыксынуның, актив гражданлык позициясенең һәм бердәмлеккә омтылуның Россиянең уртак киләчәген төзү өчен ныклы нигез булып калуын тагын бер кат дәлилләде. Еш парларны болдаклар гына түгел, уртак иҗат та көтә. Әлбәттә, бәхетле бергә 3.0 проектына старт бирелде. Инде күркәм традициягә әверелгән бу инициатива гаилә тормышының башында якты төсмерләр исти. Сертификатлар тапшырылган беренче парлар белән безнең төшерү төркеме дә аралашып кайттым. Сүз Алсу Нуриевага. Камил һәм Камилә Мөхәммәтҗановларның тарихы гыйшык фильм сценарийына охшаган. Интернетта очраклы танышу 5 ел эчендә ныклы союзга әверелә. Камилә иренең акыллы һәм ышанычлы партнер булуы белән горурлана. Камил аларның бер-берсен ярты сүздән аңлауларына соклана. Бүләк ителгән сертификатлар уртак тормыш башлануның яхшы билгесе дип саныйлар. Я считаю, что такие сертификаты... Минемчә, мондый сертификатлар парлар өчен бик файдалы. Каядыр бергә бару, үз вакытыңны бергә үткәрү өчен яхшы мөмкинлек. Һәм минемчә, бергә үткәргән вакыт ул һичшиксез союзны ныгыта. Бу ялны төрлеләндерергә менә дигән мөмкинлек. Соглашусь, то, что разнообразие досуга. Первый ваш интерактив, который вы можете совместно пройти, лабиринт. Проект кысаларында кияү белән кәләш йөрәк рәвешендәге лабиринт уза. Үзләренең бәхет формуласын төзи һәм теләкләр агачына тасмалар бәйлиләр.
Бергә бәхетле 3.0 проекты мөнәсәбәтләр үсеше өчен яхшы мөмкинлек ди Олеся һәм Николай Буталенко. Кыз җырларга яратса, ире төрле һөнәрләр белән дә аз-мазлапмауга. Сертификатларны кулланып, бәлки, яңа уртак хоббида табырбыз дип өметләнәләр. Очень приятно, очень неожиданно. Вот. Сразу же слезы тоже потекли, и все очень приятно. Конечно, такое времяпровождение очень важно, нужно и здорово, и красиво, да ведь? Конечно. И вообще. Так, вот. На мой взгляд, конечно, это все необходимо для стимуляции молодежи, чтобы заключали браки, чтобы объединялись и были сильными ячейками общества. Узган ел бу мөмкинлектән 800-дән артык пар файдалана. Агымдагы елда проект әле башланды гына. Әлегә 20-дән артык гаиләгә сертификатлар тапшырыла. Яңа кавышкан парларга 8 сертификат тапшырылачак. Мисал өчен акварель белән рәсем ясау, теләкләр картасы булдыру, тавыш терапиясендә катнашу һәм фильмнар карау. Бергә бәхетле программасы 2024 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Узган ел аны бөтен Россия дәрәҗәсендә балалар өчен шәһәрләр 2025 бәйгесендә билгеләп үтәләр. Барысы да гаиләдән башланган номинациясендә проект беренче урынга лаек була. Ребят, мы добавляем в группу. Катнашучыларны без төркемгә өстибез. Анда алар уздырылачак укытулар, семинарлар һәм актуаль чаралар турында мәгълүматны белеп, теләкләре булса, аларда бушлай катнаша алачак. Мисал өчен шәһәргә төрле спикерлар килгәндә, экосплавларда. Мондый мөмкинлек сертификатлардан тыш бирелә. Программа бик бай. Безнең максат гаилә институтын ныгыту. Яшь парлар бер-берсен кадерләсен, иҗат аша бер-берсенә яңача карасын өчен эшләнде. Молодожены ценили друг друга, узнавали, чтобы у них было время и вот через творчество, раскрытие уникальных качеств друг друга. Проект кысаларында яшь парларга сертификатлар агымдагы ел ахырына кадәр бүләк ителәчәк. Хасын Риева, Лия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Театр хәтта төнлә дә эшләп килә. Сәхнә артында репетиция тавышлары, костюмнарны әзерләү. Бөтен дөнья театр көнендә булар тамашачы өчен дә ачылды. Әлмәт драма театры кичке 9-дан төнгә кадәр иң актив 40 тамашачысын театрда төн акциясендә кабул итте. Биредә гадәти булмаган программа тәкъдим ителде. Баш режиссер Сардар Тегеровский җитәкчелегендә барыбыз өчен уен тренинг узды. Шулай кунаклар иске йортта җил уйны премьерасының ачык репетициясен карый алды. Кичә театр турында фильм күрсәтү белән дәвам итте. Тамашачылар игътибарына берничә экспозиция тәкъдим ителде. Чакыру сәнгате, афишалар беренче очрашу буларак дигән күргәзмә аерым кызыксыну уятты. Театраль костюм дөньясында һәркем спектакльләрдә образларны үзләре күреп, хәтта киеп карый алды. Шулай ук афишалар һәм костюмнар тарихына багышланган лекцияләр оештырылды. Бу формат мәгълүматны интерактив рәвештә бирергә мөмкинлек бирде. Тамашачылар күзәтүче генә түгел, актерлык күнегүләрендә үзләрен сынап, карап сорауларын да бирә алды. Это игра борьба среди два человека. Спорт темаларына. Татнефтьнең корпоратив спорт ярышлары кысаларында хатын-кызлар волейболы буенча турнир узды. Уеннар 2 көн дәвамында 2 объектта Татнефть спорт комплексы һәм тормыш стиле фитнес үзәгендә узды. 14 команда югары әзерлек дәрәҗәсен һәм бердәм команда уенын күрсәтү өчен күп көч куйды. Шубага салу нәтиҗәләре буенча командаларны төркемнәргә бүлделәр. Аларда уенчылар түгәрәк система буенча уйнады. Беренче этап нәтиҗәләре буенча хәлиткеч уеннарда катнашучылар билгеләнде. Һәр очрашу дулкынландыргыч. Катнашучылар көчле һәм төгәл тапшырулар кулланып, хаталар җибәрмәскә тырыша. Поэтому будьте аккуратнее, внимательнее и активнее. Спортка мәхәббәт һәм җиңүгә омтылыш Татнефть заводы командасында зур үсеш алганды Наталья Марухина. Алар 6 ел рәттән җиңүче исемен яулый. Быел да узган еллар нәтиҗәсен кабатларга телиләр. Команданың капитаны әйтүенчә, уңышның сере даими тренировкаларда. Девчонки молодцы, хочу их очень поблагодарить. У нас есть стабильное время тренировок, и по возможности, если это не сменные графики у девочек, они всегда посещают, то есть 2 раза в неделю мы стабильно тренируемся, по возможности иногда даже 3. Оештыручылар сүзләренчә, Татнефть өчен спорт корпоратив мәдәниятның аерылгысыз өлеше булып тора. Бүгенге көндә компания 43 федерациягә ярдәм итә. Это говорит о том, что
Бу Татнефтьнең социаль юнәлеше компания булуын дәлилле. Хәзерге вакытта безнең хезмәткәрләр ГТО тестларында да катнаша. Алар нормативлар тапшыра. Көнгә 2 тапкыр гимнастика уздырыла бездә. Бу һичшиксез милләтебезнең сәламәтлеге турында, кайгырту турында сөйли. Гимнастика, что, несомненно, радует и говорит о здоровье нашей нации. Күп кенә командаларның турнирга җентекләп әзерләнүләре күренеп тора. Чөнки күпчелек очракта алар кичкенә аерма белән оттырды. Спортчылар югары дәрәҗәдәге уен, яхшы үзара бәйләнеш һәм тупны алуда яхшы күнекмәләр күрсәтте. Һәр тапшыру, блок һәм сакта уйнау беркемне дә битараф калдырмады. Я привез команду с Елабуги. Мин Алабуга территориаль беренчел профсоюз оешмасы командасын алып килдем. Безнең хатын-кызлар барысы диярлек 45 яшьтән өстә. Әмма яхшы уен күрсәтәләр. Татнефть заводы белән авыррак инде уйнава. Бу аңлашыла да, ләкин кызларга ышанам. Понятно, что тяжеловато с Татнефть заводы играть. Вот, переживаю очень. Сегодня мы поддерживаем команду Танека. Данная команда ежегодный финалист турнира женского волейбольного, поэтому один из сильнейших участников. Мавыктыргыч матчлардан соң җиңүчеләрнең һәм призерларның исемнәре билгеле булды. 3нче урында ЦОП компания командасы, 2нче Танека, 1нче урынны Татнефть заводы җыелмасы яулады. Алсу Нуриева, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Лучальмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнеддинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.